Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итеп әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Васбир нәфсәкә мә'аллазина яд'уна раббахум бил'адати вал ашийи юридуна ваҗһаһу ва ла та'ду айнака ва ла та'ду айнака анхум." Әй Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сабыр бул, синең белән булган кешеләр белән. Алар Раббыларына көндезен һәм кичен, төнлә бары тик аның ризалыгына өмет итеп, дога кылалар, аңа гыйбадәт кылалар. Һәм син алардан күз карашларыңны алма, ди. Ягъни һәрвакыт менә шушы Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыла торган, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла торган, Аллаһ Тәгаләгә карата тәкъва булган бәндәләр белән булырга куша Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Раббыбыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи, ягъни монда инде гади гади халык турында сүз бара. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм Нән китерелә, ул әйтте ди, Әлә ухбирукум би әһлил җәннә. Сезгә җәннәт әһелләре турында хәбәр биримме ди. Һәм инде ул аңлата кемнәр җәннәткә керәсен. Куллу даифин мутадаррафин лау аксама лау аксама аля Аллахи ла абарраху. Һәрбер ди зәгыйфь булган кеше, бәндә ди, әгәр дә алар ди Аллаһы Тәгаләнең исеме белән ант итсәләр, алар аны әлбәттә эшләячәкләр ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Әлә ухбирукум би әһлин нар, куллу гутуллин җаввазин мустакбир ди. Һәрбер һәрбер тупас, һәрбер тупас, һәрбер саран һәм үзен тәкәббер тотучы кеше ди. Менә шулар ди җәһәннәм әһелләре дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңлатып китте. Әби Ваккас Сахл ибн Сәгъд әс-Саидидән китерелә, радиаллаһу анһу. Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең яныннан бер кеше узды ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм янында утырган бер кешегә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм мөрәҗәгать итеп әйтте ди. Син бу кеше турында нинди фикердә ди? Һәм тегесе әйтте, Бу кешеләрнең иң шәрәфлесе, иң хөрмәтлеседер, ди. Валлахи, әгәр дә ул берәрсе өчен никах турында барып сөйләшә башласа, аның сүзен кабул итәчәкләр, ягъни аңа бирәчәкләр кызларын, ди. Әгәр дә ул берәр кешегә шәфәгатьлек кылса, әлбәттә, аңа шәфәгать, шәфәгатен аның кабул итәчәкләр, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тыныч кына утыра бирде. Соңыннан икенче бер кеше үтеп китте һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм янәдән сорады шушы кешедән, синең бу кеше турында фикерең нинди дип. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә тегесе җавап итеп әйтте: Әй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм, бу кеше фәкыйрь кешеләрдән, мискиннәр арасыннан булган бер кешедер ди. Әгәр дә ул берәрсенә никах буенча сөйләшергә барса, аның сүзен кабул итмәсләр. Әгәр дә ул берәрсенә шәфәгатьлек кылса, аның шәфәгате кабул ителмәс. Әгәр дә ул сөйли башласа, аның сүзе бер вакытта да тыңланмас, ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Менә бу икенче үткән кеше, беренче үткән кешеләр җирне тутырырлык булса, булгандай күп булсалар да, менә шуның бер үзе шуларның бөтенесеннән дә хәерлерәктер дип Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңлатып китте. Һәм Әби Сәид Әл-Худри радиаллаһу анһудан китерелә. Җәннәт һәм җәһәннәм бер-берсе белән сүзгә килделәр диде. Һәм әйтте, һәм әйтте ут минем минем эчемдә җәберләүчеләр һәрбер тәкәббер кешеләр белән булган булыр ди. Һәм әйтте җәннәт минем эчемдә кешеләрнең иң зәгыйфьләре һәм иң мискиннәре булыр. Һәм Аллаһ Раббыбыз алар арасында каза кылды, ягъни аларны уртак бер фикергә килдерде, китерде һәм инде ул җәннәткә әйтте Аллаһ Раббыбыз, Дөреслектә син, эй җәннәт, минем рәхмәтемдер. Һәм мин синең белән кемгә теләсәм дә мәрхәмәтлелек кылырмын, ди. Ә дөреслектә син, әй ут, минем газабым һәм Һәм синең белән мин кемне теләсәм дә, шуны газаплармын, ди. Ләкин инде мин сезнең икегезне дә тутырыр өчен, ди. Ягъни, кемгә теләсәм, рәхмәтемне күрсәтермен, шул сәбәпле тутырырмын җәннәтемне, ди. Кемгә теләсәм, газабымны күрсәтермен, тутырырмын җәһәннәмне, дип, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңлатып китә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә хезмәт итеп йөри иде бер кеше. Мәчеттә ул себереп йөри иде. Монда инде кайбер риваятләрдә әйтелә, кара хатын иде ди, икенчесендә инде кара яшь егет иде ди. Ягъни бер нәрсәсе белән дә аерылып тормый торган гади бер кеше иде. Ул шунда мәчеткә килеп, себереп, әзрәк тәртип урнаштырып йөри иде. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм көннәрнең бер көнендә аны югалтты һәм инде кешеләрдән аның турында сорагач, әйттеләр, бу кеше үлде дип. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм тегеләргә сорау бирә, нишләп сез миңа аның турында хәбәр итмәдегез ди. Сез ди аның эшен кечерәйткән кебек, ди, ягъни аның эшен зурга алмаган кебек, теге хәтта сиздерми дә калдыргансыз, ди. Һәм инде әйтә, миңа, ди, ул кешенең каберен күрсәтегез, ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә аның каберен күрсәткәч, ул анда бара һәм инде җиназа намазы укый. Һәм әйтә, Дөреслектә, бу каберләр, ди, караңгылык белән тулганнар, ди. Һәм инде Аллаһы Тәгалә, ди, минем монда намаз уку, аларга карата җиназа уку сәбәпле, ди, аларның каберләрен нурландырды, ди. Менә шушы нидән дә күрәбез, теге хәерче генә кеше булса да, бернинди аның җәмгыятьтә, дип әйтик, дәрәҗәсе булмаса да, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны аңа аеруча игътибар бирде, хәтта барып аның өчен инде шәхсән аның өчен барып намазын укыды, җеназасын укыды дип әйтик, һәм инде бу күрсәтә, кеше Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәгә ирешә бары тик тәкъвалык белән, ә бу дөньяви дәрәҗәләр белән түгел. Инде Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга да Аның каршында зур дәрәҗәләргә ирешүләребезне насыйп итсен, ике дөнья бәхетләренә ирешүләребезне насыйп итсен һәм инде кыямәт көнендә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәтеннән булуларыбызны һәрбарчаларыбызга да насыйп һәм мөяссәр кылса иде. Аның Кәүсәр Аның суыннан, инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бирелгән суыннан һәрбарчаларыбызга да Аллаһ Раббыбыз эчүләрне насыйп итсә иде. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихи әҗмәин.